Hayırlı irte, elinin töp telekanalında Tatarstan yanılıkları, Turey Efir Studiyasında Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılıştı. Россия musulmanlarının dini mirası Halkara Forumu devam eden. Bugün Bulgarda Mevlid en-Nebi beyremi uzashaq. Tuğan yakka sollu bulek. Bu arayını İsek avlında yoktaşlar yerdeme bilen bolalar maydançığı tüzüldü. Kompüterda filer icad eden Tüben Kamı yigiti üç proyektin turmuşqa aşırı üçün grant tutqan. Россияда гомуми битлек режимі кіртілді. Бұл хақта Роспотребнадзорның ресми сайтында тиешлі қарар орнаштырылған. Барлық төбәкләргә дә әлеге үзгәрешне үтәүне контрольда тотырга кушылды. Кирәк була калса өстәмә шикләүләр дә кертелә. Шулай ук яңа шикләүләр кафе һәм рестораннарга да кагылырга мөмкин. Ведомство күңел ачу чаралары үткәрүне һәм җәмәгать туклану биналары өчен төнге сәгать 11-дән иртәнге 6-га кадәр шикләргә тәкъдим ителде. Bulgar İslam Akademiyasında Россия musulmanlarının dini mirası 2-нче халыкара форумы devam итә. Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган дин галимнәре хәзерге заман диннәре һәм дини проблемалар турында фикер алыша. Бүген 28 октябрьдә Булгарда Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне уңаеннан традицион Мәүлид ән-Нәби бәйрәме дә узачак. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та үзенең Instagram һәм ВКонтакте социаль челтәрләрендә мусульманнарны Мәүлид ән-Нәби бәйрәме белән котлап видеоролик бастырып чыгарды. Әйтергә кирәк, әлеге мөхтәрәм бәйрәм Татарстан мусульманнарының диния нәзарәте тарафыннан инде 8-нче тапкыр оештырыла. Имамнар, галимнәр, дин белгечләре Болгарга җыелып, исламны өйрәнү һәм үстерү проблемалары буенча фикер алыша. Любая тема, связанная с богословием, она требует... Теләсән инде тема дини тәгълимат белән бәйле. Ул җентекләп өйрәнүне якын килүне таләп итә. Шуннан да, нәкъ менә шушы Россия мөселман дини тәгълиматы мәктәбе ныгып формалашсын иде. Ул заман таләпләренә җавап бирергә тиеш. Бу бик тә мөһим. Җыелучылар катлаулы темаларны күтәрәләр. Дини каршылыкларны җайга салу, дини белем бирүне үстерү, яшь мөселманнарның тәңгәллеген булдыру, конфессияара мөнәсәбәтләр турында да сүз барды. Әлеге күзлектән караганда, республикада дин әһелләренә уртаклашырлык тәҗрибә бар. Болгар җире ул уртак җиребез. Монда без килә алабыз, татарлар гына түгел, Кавказ халык, Крымнар да килә. Аллаһка шөкер, шундый урыныбыз бар. Катнашучылар көнүзәк тема коронавирус йогышына каршы бергәләп көрәшү буенча да фикерләрен әйтте. Форумда катнашучылар үзләренең иминлеге турында да онытмый. Битне киеп йөриләр. Кирү юлында санитайзерлар тора, кулларны дезинфекцияләп була. Әлбәттә инде катнашучылар арасында социаль дистанциядә саклана. Шулай ук форумны онлайн режимда карау мөмкинлеге дә бар. Интернет аша чит илләр ислам галимнәре белән дә аралаша алдылар. Алар нигездә үз туган телләрендә, гарәп яки инглиз телләрендә аралашты. Форум мәйданчыгында тәрҗемәчеләр дә эшләде. Барсы да үзара тиз аңлашты. Делиться опытом достигнутых тех или иных научных изысканий и обсуждения насущных научных вопросов. Дорожная карта на будущее. Форумда беренче мәйданда фәнни конференцияләр, күргәзмәләр эшли, укулар оештырыла. Мөселман яшьләрне берләштерүгә багышланган студентлар конференциясе дә узачак. Ә бүген Мәүлид ән-Нәби тантаналары Ислам Академиясе залында кичке намаз укудан башлана. Намаздан соң барлык катнашучылар Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин җитәкчелегендә академиянең күп функцияле залына күчә. Шарада танылган дин һәм дәүләт эшлекләре, Россия төбәкләре мөфтиләре, мөхтәсибләр, Татарстан мәдрәсәләре вәкилләре һәм Болгар Ислам Академиясе укучылары катнашыр дип көтелә. Фанис Мөхәммәтов, Булашакиев, Лидар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Республикада Татарстан Халыклары Ассамблеясының тагын 5 вәкиллеге ачылды. Әлеге карар республикада милләт ара һәм конфессия ара мөнәсәбәтләре мәсьәләләре буенча Халыклар Ассамблеясы Советының һәм ведомство ара эшче төркеменең күчмә утырышында кабул ителде. Утырыш Питрәч районында үтте. Питрәч халкы кунакларны халык җырлары, биюләр, кайнар коймак белән каршы алды. Булар исә Питрәч җирендә яшәүче халыкларның милли киемнәре, һөнәр үрнәкләре, гореф гадәтләре күргәзмәсенең бер өлеше.
Дмитрий Давыдов гөсләдә үзе уйнарга өйрәнгән. Ел ярым элек беренче тапкыр гөслә тавышын ишеткәч, үзем дә өйрәнергә булдым ди ул. Әлеге музыка уен кораллары таблак һәм тор дип атала. Үзбәкстанда аларда уйнау осталыгы буыннан буынга күчә. Республика Татарстан, город Казань мне нравится. Татарстан Казан шәһәре миңа бик ошый. Мин Казанда яшәдем, аннары Питрәшкә күчендем. Питрәш районы миңа тырыш урында булуы белән ошады. Халык та яхшы. Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советы белән Татарстанда милләтара һәм конфессияара мөнәсәбәтләр мәсьәләләре буенча ведомствоара эш төркеменең уртак күчмә утырышында да сүз тынычлык, татулык һәм дуслык турында барды. Бүгенге Совет утырышында караган мәсьәләләр беренчедән бәйле. Үзебезнең президентыбыз куйган мәсьәлә буенча еллык юлламасында Дәүләт Советына менә туган телләр елы, дуслык елы, халыкара тынычлык елы дигән мәсьәлә. Без аны бүген программасын җинтекләп карап, бөтенебез бер тавыштан программаны кабул иттек. Киләсе елга һәрбер район, һәрбер шәһәр, һәрбер поселение дип әйтик, алар үзенең өлешен шушы зур эшкә кертергә тиеш булалар. Без бүген яңа филиаллар ачырга дип карар кабул иттек. Менә районнарда, шәһәрләрдә ассамблеяның филиалларын, представительство дип әйтәбез инде, филиалларын алар белән бергә тагын бу эшне яңа дәрәҗәгә күтәрергә дигән. Залда утыручылар дистанцион режимда да киләчәк эш программасын җентекләп тикшерделәр. Татарстан Халыклары Ассамблеясының 5 яңа вәкиллеге ачылды. Хәзер исә республикада 24 вәкиллек һәм 2 филиал бар. Шулпан Амири, Инна Данилова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары. Башкалабыз Казанда Татарстанның халык артисты, күренекле педагог, республиканың дәүләт җыр һәм бию ансамбле хормейстры Венера Гәрәева белән хушлаштылар. Аңа 77 яшь иде. Мәрхүмәне соңгы елга озатырга туганнары, якташлары, коллегалары һәм аның зур байлыгы, шәкертләре килгән иде. Венера Гәрәева үзенең туган ягы Саба районы Эшиле авылында җирләнде. Ул үзенең кешелеклеге белән, үзенең ниндидер киң күңеле белән безгә ничектер менә сафлык, чисталык аркылы матурлыкны күрсәтәдер. Гади гына матурлыкны ул аны шулай итеп ясыйдыр, табигатьчә матур итеп. Без аннан өйрәнеп калдык аны, әле күп өйрәнәчәк. Булачак әле. Моны дискларын чыгарды, концертларын уздырдык. 18 яшендә ансамбльгә килеп, бөтен гомерен ансамбльгә багышлаган хан. Ихлас күңелдән ансамбльдә эшләде. Ул ярдәмчел, ачык күңелле, кеше бәхетеннән көнләшми торган, үзен шәгенә яши торган бер ханым иде. Әдәби татар телен өйрәнергә Мамадышның Үзәк мәчетенә кил. Биредә татар телен яңа форматта укыту алып барыла. Республиканың барлык шәһәрләрен һәм район үзәкләрен кылычлаган татар теле курслары ТАИСРның 100 һәм туган телләр елы кысаларында үткәрелә. Бер бит, то есть получается, менә бер битне укыйсыз. Гөлнара Мөбарәкова Башкортстанда туып үскән. Мәктәптә татар телен өйрәнмәдек ди ул. Ә инде татар егете белән кавышкач, телне тирәнтен өйрәнергә карар кылган. Нина Левина рус кызы татар теле курсларына килергә хезмәт вазифасы сәбәпче булган. Күптән түгел мин яңа вазифага күчтем. Анда 2 дәүләт телен белүе таләп ителә. Шуңа күрә мин ныклап татар телен өйрәнергә карар кылдым. Үзәк мәчеттәге татар теле курсларын мәхәллә имамы Наил хәзрәт Вахитов алып бара. Сөйләм теле генә түгел, бигрәк тә татар әдәби телен өйрәтергә һәм аның кануннарын, нигезләрен һәм барлык кагыйдәләре белән әлбәттә бирелгән дәреслек, бирелгән программа, тәкъдим ителгән программа нигезендә алып барабыз. Дәресләр Россия Ислам институтында эшләнгән методика һәм дәреслек буенча үткәрелә. Мәчетләрдә барлык эшчәнлек нигездә татар телендә алып барылу сәбәпле Татарстан Диния нәзарәтенең теләге исәпкә алынган. Күбрәк грамматика һәм әдәби татар телен белү зарур.
Дәресләр бара безнең һәр атнага 1 сәгать. Без 2 группага бүлендек. Бер группа татар телен әзрәк белгән кешеләр, бер группа татар телен начаррак белгән кешеләр. Әгәр дә теләүчеләр булса, тагын да яңа группаларны җыябыз. Группабыз 15 кешедән тора. Дәреслекләр бирәбез, уку әсбапларын бирәбез. Биредә һәркемгә уникаль шартлар тәкъдим ителә. 3-4 кеше генә җыелса да, дәресләр үтәчәк. Укулар май аена кадәр дәвам итә. Әлеге дәресләр вакытында ковид вирус йогышы таралуын кисәтү максатыннан мәчеттә санитар-эпидемиологик таләпләр исәпкә алынган. Тыңлаучылар медицина битлекләрен куллана. Чулпан Амири, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Казаннан 14 меңләп укучы көзге каникулда мәктәп лагерьларында ял итә ала. Каникуллар 2 ноябрьдә башлана. Балалар иртәнге сәгать 9-дан алып 3-кә кадәр педагоглар күзәтүендә булачак, дежур төркемнәр кичке 6-га кадәр эшли. Укучылар 3 тапкыр кайнар аш белән тәэмин ителә. 5 көнлек юллама бәясе 858 сум тора. Өстәвенә ата-аналар әлеге сумманың 15%-ын түли, ягъни 128 сум. Буа районы Исәк авылында балалар майданчыгы төзелде. Әлеге объект Буа районының Казандагы якташлык җәмгыяте җитәкчесе Ирек Закиров инициативасы белән булдырылды. Шулай ук әлеге майданчыкны сафка бастыруда авыл халкы да ярдәм күрсәткән. Балалар һәм өлкәннәрнең ял итү урынына әверелгән балалар майданчыгыннан безнең чираттагы репортаж. Шәһәр зур мәйданчыкларындагы кебек тагында атыну Данирның күптәнге хыялы булган. Хәзер ул һәр көн биредә. Нравится, конечно же. Миңа мәйданчык ошый. Мәктәптән кайтуга монда киләбез. Аны ясаучыларга бик зур рәхмәт. Балаларга ял итү урыны булдырылуга өлкәннәр дә шат. Алар үзләре дә монда еш киләләр. Бик каты горурланабыз. Безгә бик ошады бу. Менә минем Казаннан внучкаларым кайта, внукларым. Алар көне буе шушында Казанга китәсе. Без дә килеп бик шатланып, шул хәтле мең рәхмәтле. Бөтен авыл халкыга да күп кеше әйтә рәхмәт. Бик без рәхмәтле. Бик шатланабыз шушы площадкага. Балалар мәйданчыгы оештыру идеясе белән Буа якташлык җәмгыяте җитәкчесе Ирек Закиров чыккан. Авыл халкы исә бу инициативага бик теләп кушылган. Монда инде Ирек Мөнирович беренче үзенең бригадасын алып кайтты. Урын әзерләнде. Аннан соң менә футбол мәйданчыгы ясадылар. Менә бу мәйданчык инде безнең авыл уртасында бик кирәкле булып чыкты. Без инде быел аны төзелеп кенә бетсә дә бик нык сиздек. Балалар монда һәр атнаның шимбә-якшәмбесендә тулы. Мәйданчыкта ял итү өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. Хәтта ки кечкенә хуҗаларга футбол кырында ясалма газон да җәелгән. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казанда иң яхшы ынык дип исемләнгән фотоконкурска йомгак ясадылар. Катнашучылар үзләренең фото рәсемнәре белән социаль челтәрләрдә әби, бабайлары белән уртаклаштылар. Сайлау өчен Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы, ТСРның 100 еллыгы һәм минем гаиләм тарихи темалары тәкъдим ителде. Бер ай эчендә 1000 артык кадрлар тәкъдим ителгән. Эшләрне 3 критерий буенча бәяләгәннәр: креативлык, идея һәм башкару сыйфаты. Жюри әгъзалары профессиональ фоторәссамнар, республика бәйгеләре җитәкчеләре, Россия рәссамнар берлеге әгъзалары һәм депутатлар иде. Җиңүчеләр исемлеге төзелде. Исемнәр ноябрьдә бүләкләү тантанасы вакытында яңгырыячак. Төп приз профессиональ фоторәссам Тимур Шайхетдиновтан фотосессия булачак. Өлкәннәргә һәм хроник авырулар белән авыручыларга, шулай ук сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре шикләнгән гражданнарга өйдә калырга киңәш ителде. Кайнар линиялар үз эшен яңарталар, күп функциялы үзәк белгечләре күчмә шартларда хезмәт күрсәтә. Моңа кадәр документларны рәсмиләштерү өчен теләсә кайсы уңайлы урынга белгечләрне Казанда гына чакырта алалар иде. Хәзер исә мондый мөмкинлек Чаллыда яшәүчеләр өчен дә тудырылды. Хәзер кадастр учетына хокукларны теркәүгә, СНИЛС рәсмиләштерүгә документлар тапшырган, Россия һәм чит ил паспортларын, машина йөртү таныклыгын өйдән чыкмыйча гына алырга мөмкин. Күчмә хезмәт күрсәтү исемлегендә барлыгы 69 төр хезмәт исәпләнә. Белгечкә түләргә кирәк булачак, шул ук вакытта ташламалы категория гражданнар өчен хезмәт күрсәтү бушлай. Гаризаны тутыру өчен экранда күрсәтелгән телефон номерлары буенча кул үзәккә шалтыратырга кирәк. Шулай ук күчмә хезмәт күрсәтү турында килешүне шәһәрнең теләсә
кайсы офисында төзергә була. Күчмә кабул итүләрдән тыш барлык профилактик чараларын үтәгәндә учреждениеләрнең үзләрендә дә гражданнарны кабул итү эше дәвам итә. На сегодняшний день у нас предусмотрено 69 услуг, по которым Без шәһәр халкына күп функциялы үзәккә алдан язылу буенча мөрәҗәгать итәргә киңәш итәбез. Шулай ук дәүләт хезмәтләре сайты аша язылырга мөмкин. Шулай ук үзәктә булганда шәхси саклану чаралары турында да онытмыйбыз. Ягъни гражданнар битлекләрдән булырга, дистанцияны сакларга тиеш. Бу мәҗбүри таләп. Быелның 1 ноябреннән шәһәрнең барлык күп функциялы үзәкләре бердәм график буенча эшли башлый. Ания Гыйбадуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Актаныш авылы читендәге тимерче алачыклары юкка чыкканга да күп гомер узган. Ә соңрак инде тимер чүкегән тавышлар машина техника паркында гына ишетелә иде. Хәзер район үзәгендә Газстройсервис җәмгыятенең заманча тимер эшкәртү цехы барлыкка килде. Ә инде тәҗрибәне алар күрше районындагы шундый ук оешмадан өйрәнгәннәр. Яңа тимер эшкәртү цехын хәбәрчебез дә күреп кайтты. Эшмәкәр Равил Ярмиевны да тимерчелекнең юкка чыгуы бір шей. 3 ел элек ремонт техника станциясының ташландык бинасын сатып алып, капиталь төзекләндерүне башлап җибәрә. Бинаны яхшылап тышлыйлар, тәрәзәләре ачтырыла. Эшчеләр өчен киюнү, юыну, ял итү бүлмәләре ясала. Интернет шелтәре, су, газ, электр, канализация үткәрелә. Районда яңалык буларак, бина Словениядән кайтарылган 8 инфракызыл газ казаны аша җылытыла. 2200 квадрат метр мәйданлы корылма тулы бер металл эшкәртү цехына әверелә. Бу цехка без 2 ел элек күчтек. Монда тимердән бүтән булган эвләрдә эшләйбез, ишекләр эшли башладык. Частный кешеләрдән һәм оешмалардан заказлар алабыз. Элек-электән һөнәрчелеккә мәкиббән бабайлар мондый мөмкинлекләрне күреп шак катар иде. Андрей Кустовка районда йомышы төшмәгән кеше юктыр. Берәүне дә кире бормас, бияне дә чамалап кына куяр. Цехка җиһазларны каян гына алып кайтмаганнар. Кытай, Оренбург, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Рязаннан. Әле алып кайтасылары күпме. Барысында инженер белгечләр башта интернеттан өйрәнә. Җиһаз эшләү заводларына барып күрәләр, ошаганнарын алып кайтып кулланалар. Тимир ишекне нибары 15 минут эчендә буяп киптерәләр. Яңача полимер металл буяу технологиясе санаулы вакыт эчендә эшне җиңеләйтә. Цифрлы программалы идарә станокларында 15 эшче детальләр ясый. Токар, рәттек ябыштыручылар һәрберсен сыйфатлы итеп әзерләй. Без бу цехта 15 эшләп бик тату эшләйбез. Хезмәт хакын канәгатьләндерә. Безнең издәлне бара инде эшләгәнгә карап алабыз акчаны. Коллектив безнең ишек алды программасына да кушылган. Ишек аллары өчен карагай агачы һәм тимердән җиһазлар ясыйлар. Эскәмияләр, җәйге ял өчен урындык диваннар, балалар мәйданчыклары. Барысы да экологик яктан чиста материаллардан гына. Кибетләр шелтәре өчен күчмә сәүдә павильоннары ясауга керешкәннәр. Ут күршеләре Башкортстаннан да заказлар бирәләр. Газстройсервис оешмасы зырыш объектларында үз металл эшләмәләр цехында җиштырылган капка, койма, ишекләрне генә файдаланалар. Шулай юридик һәм шәхси затларның заказларында үтиләр. Ханис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. 1 ноябрьдән пассажирларны бакчаларга йөртүче автобуслар маршрутлары язга кадәр туктатыла. Бу сезонда алар 700 меңнән артык пассажирны йөрткән. 16 автобус маршруты бакчачылар арасында иң зур ихтыяҗ булган юнәлешләр буенча йөргән. Булар Дәрбишләр бистәсе, Ерак бакчалар, Яңа Шигали, Май комбинаты, Крутушка һәм текстильщик бакчачылык ширкәтләре. Казанда макулатура җыюның көзге марафоны 31 октябрьгә кадәр озайтылды. Шәһәрнең мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре һәм укучылары экология акциясында катнаша һәм макулатураны эшкәртүгә тапшыра ала. Активистлар иске дәфтәрләр, альбомнар, китаплар, журналлар, офис кагазы, картон тартмалары кабул итәчәк. Исегезгә төшерәбез, активистлар 500 килограмм авырлыктагы макулатураны гына алып чыгачак. Толырак мәгълүматны ачыклау һәм марафонга кушылу өчен экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Компьютерда ничек көй язырга? Моның өчен күпме вакыт кирәк? Әлеге белемнәрне Түбән Камалылар түләүсез үзләштерә алачак. Түбән Кама музыка колледжы студенты Илһам Хөсәенов үз проектын тормышка ашыру өчен грант уткан. Җиңүче белән безнең иҗат төркеме дә аралашып кайтты.
Әлеге көйне язу өчен Илһам Хөсәйновка 10 минут шамасы кирәк була. Ул моны компьютер ярдәмендә башкара теләк булса, иҗат серенә төшенү өчен күп вакыт сарыф ителмәди булачак музыкант. Белгәннәрен ул башкаларга да өйрәтергә әзер. Күрә булганым, мин шундый сәләт актив мәктәбе. Кызыксындым нәрсә микән ул дип. И әзер укыгач анда шундый проектлар ясау мәсьәләсе буенча. Шунда заявка бирдем, һәм узакламый мине шунда чакырдылар. Түбән Камала музыка мәктәбе оештырырга теләве турында сөйли, идеясын хуплап чыгалар. Грантта ота, укулар ноябрьдә башланачак. Бу музыканы мәктәп безнең уйлавымча инде 3 ай барачак, аңа бер дәрес. Без монда өйрәтәбез компьютер язырга музыканы, һәм шулай ук башлангыч музыка образованиесе бирәбез. Вот. То есть монда уже участниклар язат беләчәкләр, әзрәк музыка грамотасын беләчәкләр. Һәм киләчәктә үзләре язса килсәләр, алар безгә килеп, без аны уже яхшырак өйрәтәбез языштырырга. Нәрсәгә өйрәнгәннәрен яшьләр тәҗрибәле музыкантларга да күрсәтә алачак. Уку программасына композиторлар белән дә очрашулар планга кертелгән. Илһам үзе Түбән Кама музыка көллиятенең 3нче курс студенты. Аның максаты тәҗрибәсен башкаларга да өйрәтү. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар. Шаллыда Бүйек Йыр диварында татар биючесе сүрәте барлыкка килде. Граффитины ясаган рәссам Марат Билалов үзенең яңа эшен ТССРның 100 еллыгына багышлаган. Татар биючесе сүрәте шәһәрнең 11нче комплекстагы 26нчы йырның диварына ясалган. Элек диварны кызгылт сары төсле орнамент бизейде, хәзер исә анда яшел милли кием кигән биюче татар кызы сүрәтләнгән. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.